Зинов, карга белән Шөпшә. Җәй көзгә ашып, кырлардагы чәчәкләр инде коела башлагач, Шөпшә ашарына баллы ризык эзләп, авыл якларына таба юл тотты. Шул чак аның борынына әллә каян бал исе килеп бәрелгәндәй булды. Карасам, юл читендә шар кебек бер нәрсә ята. Бал исе шуннан килә түгелме соң? Тукта, татып карыйм әле, дип уйлап алды Шөпшә тиз генә. Тик нәрсә соң бу, ашарга ярыймы икән үзен? Шөпшә шулай икеләнеп торган арада шар янына бер карга килеп кунды. «Кар!» диде ул һәм яшел шарны чукып та алды. «Бззз, мин таптым аны, тимә, минеке ул!» диде Шөпшә һәм, ачуы чыгып, карга өстенә уктай атылды. Әмма борынгы карга чукыган урындагы болы суга тиеп киткәч, ачуы басылды. Шөпшәне күргәч, «Кар!» диде карга һәм икенче урыныннан чукый башлады. «Бззз!» диде Шөпшә һәм яңа чукылган урынга килеп кунды да тәмле суны йотлыгып суырырга тотынды. Нәрсә ашыйлар, үзләре дә белмиләр. Тирә-якта аларның шак авазлары гына яңгырап тора. «Карбыз! Карбыз! Карбыз!»